Яшьләрдә теге үткәннәрне әби бабайлар шырын сагыну бар. Алар бит ул шырда яшәп тә карамаган, белмиләр дә, әйме? Алар менә үзләренең шырын язсыннар иде, үзләренең менә бүгенге көнне. Әдәбиятка төрле язучы төрлечә килә. Кемдер әлбәттә югалтулар аша, кемдер табышлар аша киләдер. Ләкин мин үзем шын язучы булыр өчен тормышны белергә кирәк дип саныйм. Менә бу тормышта әлбәттә аның табышлары да, югалтулары да була. Мәсәлән, мин үзем бик яшьли, 15 яшь тулганнан соң Иваново шәһәренә ФЗО мәктәбенә киткән кеше, безне киләчәктә тукучылар итеп әзерләмәкче булганнар иде. Менә монда мин Ивановода 2 елга якын яшәдем. Шуннан соң яшәгәннән соң үземнең туган ягымны, Казанны сагынып, шушы үзебезнең баш калабыз, таш калабызга кайтып төштем. Монда инде мин әлбәттә мине кычак җәеп каршы алмадылар. Беренчедән миңа үзем ризык табарга туры килде. Ризык дигәннән инде каядыр хезмәт итәргә. Мин шушы төзүчеләр Тристана барып кердем, анда эшләдем. Ләкин менә минем иҗатым өчен бер уңай момент әйтәсем килә. Ул да булса, Ивановода мин бер кайда бармыйча 3 повесть яздым. Ул инде повесть дип әйтергә генә җиңелдер. Бер уйлаганда инде ул теге шилеп эшле әсәрләр булгандыр. Ләкин менә шушы минем язып утыруымны шушы Тулай торакның тәрбиячесе, ул инде Ульянова дигән апа иде инде ул, яшь кенә иде әле, күреп алып, сез нәрсә язасыз, нишләп утырасыз дигәннән соң мин инде әйттем, менә мәтәм, мин иҗат итәсем килә, әйберләр язасым килә, менә шуларны язып утырам дидем. Ул шуннан соң каяндыр инде адресын табып алган, Татарстан Язучылар берлегенә шушы әйберләрне җибәрттерде, без аны салдык һәм мине Зәки Нури исеме белән чакыру кәгазе килеп төште. Зәки Нурины үзегез беләсез, ул инде Бөек Ватан сугышында катнашкан, Белоруссияны азат итүдә катнашкан бик зур шәхес, шагыйрь безнең. Һәм мин шушы Казанга шәхси семинарга килдем. Ул инде индивидуаль семинар дип атала иде. Шуннан соң миңа бик зур бәя бирелә дип саныйм. Үзенә күрә, әлбәттә, мин яшь бит әле, миннән 16-17 яшьлек кенә кыз бала. Мине Мәдинә Маликова укыды, Аяз Гиләшев укыды, Туфан абилар укыганнар. Һәм шуннан соң Аяз абиның миңа язган рецензиясын әле һаман хәтерлим, яны һаман да саклыйм. Ул миңа бу балада бөтен талантлы язучыларга була торган хаталар, кимчелекләр, хаталар була дип язган. Шуннан соң инде булар миңа әйттеләр инде, менә сиңа күбрәк укырга кирәк. Укырга кирәк. Бауманарамында 19-нчы йортта әнә китаплар. Мин шушында төшеп бер капчык китап җыеп тиеп кире Ивановга киттем. Ул китапларны әлбәттә укып бетердем дияргә була. Һәм шуннан соң, ләкин әйткәнемчә, шушы Казанны сагыну мине үзебезнең башкалабызга кайтарып куйды. Беләсезме, мин мәктәптә яза идем, ләкин мин бер вакытта да проза әсәр язмадым. Мин шигырьләрдән башладым. Шигырьләрне язайым да, кайдыр анда ныкта, кайдыр этер кирәк микән дигән үзебезнең Наима апа дигән укытучыбызга күрсәтә идем. Ул инде әзрәк нықталарын, шул әтерләрен куя иде. Мин Татарстан яшьләренә җибәрдем. Татарстан яшьләреннән миңа бер генә дә уңай җавап килмәде. Инде мин синеп дигәннән ниндер хат килеп төшә, мине бастырырлар инде беләм. Ул вакытта бит инде газетында алдырабыз инде иде. Гомумән безнең матбугатны алдырды, Аллага шөкер. Ләкин анда һаман бер төрле җавап. Менә фәлән җире килеп бетмәгән, фәлән җире әле җитешмәгән, сез тагын да языгыз, сезгә уңышлар телим дип язганнар иде. Минем инде кай вакытта ачуымда килә, нинди абый шулай торып миңа язып ята икән дип. Ул булды Шамил абый Маннапов, мин аны хәтерлим әле. Ләкин мин аларга рәхмәт кенә әйтәм. Шул вакытта ул мине үсендереп, сеңлем, әйбәт язасың бит әле дигән булса, бәлки мин теге ышынып китеп, булай теге үзем җитди игътибарда итмәгән булыр идем, таләпләрдә куймаган булыр идем. Ивановга китеп инде нишләптер мин шигырь язудан туктадым һәм прозага күчтем. Менә шушыннан кайткан ул проза әсәрләре әлбәттә инде берсе дә бер кайда басылмады. Ләкин миңа анда биргән теге киңәшләр,
анда бигрәк миңа төзәтмәләр, әлбәттә инде алар төзәтеп бетергәннәр, ягъни шуарлап бетергәннәр иде, миңа киләчәктә бик зур ярдәм итте. Андый әйберне бер вакытта мин язучы дип әйтәсем килмәй. Ул бит инде бик зур әйбер, менә язучы дип әйтү. Кайберләр бер-ике әйбер язганнан соң үзләренең хикәяләре астына язучы дип куялар. Ул халык кабул итсә, мин язучы. Халык кабул итсә, аннары бит әле үзеңне язучы дип санар өчен халыкның гына кабул итү кирәк, мин үзенең каләмдәшләренең дә игътибары кирәк. Марсель Галиевның бер сүзе бар. Кайчан кеше язучы була? Халыктан тыш үзенең каләмдәшләре аны язучы дип санаса. Мин инде әлбәттә бүген көндә язучы дип очрашларда каршы алалар, язучы дип озатып җибәрәләр. Мин инде шуңа да бик риза. Титуллар бар әлбәттә. Бу титуллар минем шулай ук менә миңа каләмдәшләрем биргән бәя. Идарә биргән бәя. Идарә бирмәсә, менә шунда бәяне мине шулай күтәреп алмаса, миңа әлбәттә инде бу исемнәрне алу насыйп та булмас иде. Аннан соң икенчесеннән мин бит инде бәләкәйдән үк теге дини тәрбия алган кеше. Мин һәр вакытта Аллаһ Тәгаләгә ышанып яшәгән кеше, Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә. Мин менә бу бүләкләр миңа язмышымда Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән дип тә саныйм. Әгәр истән күкләрдән төшмәгән булса, аны җирдә генә хәл итеп тә булмас иде. Беләсезме, мин заманында идара әгъзасы булып торганда 4 ел проза бүлеген җитәкләдем. Һәм менә шул проза бүлеген җитәкләгәндә ничектер гел яшьләрне тартырга тырыштым. Һәм әлбәттә минем Аллага шөкер, теге минем аларның остазлары түгел, ләкин мин аларны әдәбият дөньясына алып кергән кеше буларак, минем беренче фамилияны атасам да була, атамасам да була инде. Менә бүген яшьләргә нәрсә җитмәй. Яшьләр әлбәттә менә Идел журналына да карап барам мин, Казан утларында да бит инде аларга аерым урыннар бирелә хәзер. Менә Мәйдан журналында да алар чыгып килә инде. Гомумән бүген яшьләргә шул хәтле мәйданнар күп. Менә без яза башлаганда бердән-бер әдәби журнал Казан утлары бар иде. Һәм шул Казан утларында берәр, икешәр, өчәр ел чират торганыбыз булды безнең. Чиратка баса торган иде ылпат язучылар да, классик язучылар да. Инде башлап язучыларга анда гомумән кирү турында хыялланырга да мөмкин түгел иде. Бүген яшьләр язалар. Яшьләр ничектер беләсезме, менә яшьләрдә теге үткәннәрне әби бабайлар шырын сагыну бар. Алар бит ул шырда яшәп тә карамаган, белмиләр дә, әйме. Алар менә үзләренең шырын язсыннар иде, үзләренең менә бүгенге көнне. Алар бүген нәрсә кичерәләр, әйме, нәрсә уйлыйлар, нәрсә кызыксындыра аларны. Менә шуларны әдәбиятка алып килсеннәр иде. Мәсәлән, мин андый яшьләрне кызыксыныбрак укыйм. Мин алар кызыклырак. Инде нәрсәдән көнләшәсе дигәндә, гомумән яшьләрдән көнләшмим. Мин гомумән андый көнләшү дигән әйбер юк, миндә сыклану бар. Менә шушыны укысам, мин сыкланам. Һәм аларга бүген нәрсәдән көнләшергә була дигәндә, монда инде ул көнләшү дә түгел инде. Ул менә теге шулай ук яшьләргә туры килде бит дип әйтү, шушы аларга ачылган мәйданнар. Алар өчен ачылган журналлар. Сез менә Иделне карагыз бит. Сез Мәйданны карагыз, әйме. Алар өчен бит инде ул ялкында да менә бастыралар, бит. Хәзер бүген көндә хәтта гәзитләрдә дә бүген карасаң, инде әдәби әсәрләр басылып килә. Менә ул яктан алар бәхетле. Аннарсын алар өчен нинди генә семинарлар оештырылмый, нинди генә конкурслар юк. Анда 35 яшькә хәтле, 30 яшькә хәтле мәсәлән әйтегәй бит. Аннары нинди генә очрашулар оештырмалар. Аларга бүген Казан урамының теләсә кайсы урынында чыгып шигырь сөйләргә мөмкинлек бар. Ул Тукай бәйрәмендә генә түгел, безнең бит элек ничектер менә шулай туры килә иде. Тукай бәйрәмендә генә шигырь ясыйлар. Бүген сез менә карагыз, әйме, Кылгали һәйкәле янында да шигырь ясыйлар, әйме. Мири янында да, Мири балконнарыннан да шигырь ясыйлар. Менә аларга ул яктан үзләрен күрсәтү өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Ул без яктан әзрәк кысылган идек. Безгә андый мөмкинлекләр юк иде. Әлбәттә, менә шунысы бар иде безнең чорда. Без халык белән бик нык аралаштык. Ул беләсең менә Кыр батырлар янына чыгу дигән бер бар, 7-8 язучы чыгып китәсең, районда җырлыйсың, тегендә комбайн ура, монда син теге КамАЗ машинасы өстенә басып шигырь сөйлисең, хикәя сөйлисең монда, алар белән очрашасың. Менә ул яктан әлбәттә яшьләргә бигүк урын бар дип әйтәсе килмәй. Бигүк анда чакырулар юк бугай теге төркем җыеп, аларны районнарга зату, авылларга зату, халык белән очрашырга зату дигән әйбер бик әзрәк сирәгәйде кебек. Ләкин китапханәләр эшли,
Менә мин күрәм, яшьләр китапханәләргә баралар, йөриләр. Аллага шөкер, ул яктан бик әйбәт, менә ансына мин инде бик сөйнәм. Язучыга тагын нәрсә, ничектер соңгы вакытта миңрәк күзәтәм аны, яки башкаларда моны карап торам икән инде, плагиатлык дигән әйбер барлыкка килде. Ул әсәрнең исемен урлау, әсәрнең җөмләләрен урлау. Инде ул менә мәсәлән кирип киткән инде ул халык арасына кирип киткән, ул брендка әйләнгән язучының. Мәсәлән, шушыны алалар да үзләренең әсәрләренә күчереп куялар. Намус дигән әйбер тагын. Язучы намуслы булырга тиеш. Яшьләргә күбрәк дөнья күрергә кирәк. Зур әйбер язам дисәң, глобаль әйберләр иҗат итәм дисәң, бу тарлыкта гына утырмыйча, кысаныкта гына утырмыйча, күбрәк йөрергә кирәк. Мәсәлән, шунысы бар. Аннарысын укырга кирәк. Ул менә әйтәләр инде, теге татар телен яхшы белү өчен татар язучыларын укырга димәгән. Шулай психология белән дә кызыксынырга кирәк. Философия белән дә кызыксынырга кирәк. Гомумән дөнья әдәбиятын укырга кирәк. Аннарысын үзебезнең теге әлбәттә элеккегә менә урыс язучыларының классик язучыларын да укырга кирәк. Бүгенге язучыларны караштырып бара кирәк. Укыгыз дигәннән, мин инде бөтен әйберне нәрсә кулыгыз әлегә шуны укыгыз дип әйтәсем килми. Аның үзеңнең зәвыгыңа карарга кирәк. Кайбер әсәрләрне, мәсәлән, бер күз йорты белән алас карыйсың да, кире куясың, бу миңа туры килми дисең. Үзеңнең рухыңа туры килә торган әсәрләр укырга тырышырга кирәк. Һәм әлбәттә инде дини китапларда. Менә мин үзем әле бик кызыксынып укыдым һәм укыйм да. Мин инде аны кат-кат укыйм. Мәсәлән, менә дин мәсьәләсендә безнең Бигиевның әсәрләре менә миңа бик ошый. Муса Бигиевның, мин аның Муса Бигиевның аның тарихын да өйрәндем, минем өчен бик кызык ул. Менә мәсәлән, беләм дисәң бүгенге көндә дини карашлы булган кешеләргә, мәсәлән, дингә омтылган кешеләргә, аннарсын инде менә мин бик яратам Шамил Алауетдиновның, мәсәлән, аның фикерләрен теге, ул каяндыр алып кына цитаталар китереп кенә язмый, үзенең башыннан әйләндереп, үзенең фикерләрен яза торган әйберләр. Гомумән укырга кирәк, укырга әйткәнемчә, бар тик үзенең күңеленә яраган, зәвыгыңа яраган әсәрләр генә әдәбиятка килергә җыенасың икән, син инде киләчәгендә нинди язмыш көткәнен белергә тиеш. Ул сихерче әсәрнең язылу тарихы, ул Аксубай районы Үзи авылында Шәриф Җамал әби белән бәйле. Безнең ул Шәриф Җамал әби менә тирә-яктагы бөтен кешеләрне шуша дугалар белән дәвалый торган булган. Дугалар белән инде аның кушаматы да сихерче булган. Аны инде халык кабул итмәгән, дин бит инде тыелган заманнар. Аны инде теге дугалар өчен инде шулай рәнҗеткәннәр инде, дуга укып дәвалаган өчен. Менә шушы әби турында безнең әниләр, әбиләр, тирә-күршеләр кайтып сөйли торганнар иде. Һәм минем шушы башыма кирип калган. Мин инде 83нче елда бер тапкыр моны язарга талпынып барадым. Ул вакытта бит әле үзегез беләсез, безнең атеистлар заманы. Мин аны ничектер Туфановага әйткәнем, менә шундый әби турында язам әле, менә шулай эшләр бар дип Туфанов әйтә. Аны бастырмаслар ди, нәбирә ди, андай әйберләрен ди. Шуннан соң мин 89нчы елда Мәскәү астындагы иҗат йортында язып бетереп, кайтканда, поездда кайтканда әйберләрне сакламыйм, киемнәремне әйме. Бу кулъязмамны кулдан язган култык астына кыстырып кайтам. Култык астына кыстырып йокладым мин аны төнне поездда. Юалмасыннар дип, юалмасын дип, урлаудан түгел, юалмасын. Чөнки бер генә экземпляр кулдан язылган. Алып кайттым да мин аны. Шуннан соң казанларына әйттем, әйтәм, моны бастырмыйлар инде. Бар, бастырмаячаклар, ярар дидем. Һәм шуннан соң миңа Ниязак бал шалтырата. Нәбирә, анда мин кайбер мишәрчә сүзләрне сызып аттым. Без менә бер әйбер төшеп бара безнең нидә. Без аны хәзер цензурага эләкмәсен өчен бу әсәр. Без аны шулай әйберне алабыз да кертеп кенә җибәрәбез диде. Менә шулай итеп кирип киткән әйбер ул, аны үзләре дә шаккаттылар, ничек чыктык бу дип. Мин бер вакытта да сан артын укымадым. Миңа иң беренчесе сыйфат. Минем бүгенге көндә 30-га якын китабым бар. Алар инде шактый гына саллы китаплар, менә иң беренче менә шушы Су хикәятеннән башлаган язучы бүген менә чираттагы менә шушы китабын чыгарды дип саныйм. Алар һәрберсе саллы китаплар, алар инде калын китаплар. Туфанов әйтә торган иде, менә каты тышлы китап чыгаргансың икән, берәүнең башына сугып карарга була дип. Алар әлбәттә алай сукмыйсың инде башына. Менә шушылай итеп минем китаплар күп түгел. Мин аны теге андый максатта әйткәнемчә андый максатта куймадым. Ул үземнең йөрәгем аша үткән булырга тиеш. Кат-кат укылган үзем тарафыннан әйме, кат-кат җөмләләр төзәтелгән. Чөнки мин сүзгә бик нык игътибар итәм.
укучы укыганда ул синең сүзеңә абынып китергә тиеш түгел. Ул телең сине җырлап барырга тиеш. Шуның өчен мин бик зур таләпләр куеп язгыма күрә, минем китапларым аны хәтле 60-70 дәнә дип мактанылыр түгел. Әлбәттә, менә тормыштан бөтенсен дә алырга ярамый. Чөнки күп әйберләрне теге әдәбиятка сирәп кертәсе килмәй. Матур-матур язмышлар очраса, теге гыйбрәтле вакыйгалар ишетсәм, шундый хәлләр ишетсәм, мин әлбәттә аны алырга тырышам. Мәсәлән, менә бу китапта онытмадым да, аның исеме дә онытмадым дигән бәянда миңа Саратовтан Гөлнур апа сөйләгән иде. Үзенең туганын язмыш турында. Мин озак уйлап йөрдем, язсам ярый микән, ярамый микән дип тәйме. Ләкин бүген бит инде безнең бөтен архивлар ачылган, берендә тыюлар юк. Менә шулнан файдаланып, мин шушы әсәрне яздым. Бар, менә мәхәббәттә гөнаһ бар дигән әсәрдә мине хәтта судка бирмәкче булганнар иде. Геройның әнисе укыганда үзенең малаена, менә бу бит синең турында дигән. Теге судка бергә маташканда, әле ул вакытта мин Идел журналында эшлидем. Иделдә Галина Зәйнуллина шуның русчасын тотып судья янына барды. Бу бит әдәби әсәр, ничек инде сез моны судка бирә аласыз дип. Андый хәлләрдә була, бик сак булырга кирәк шуның өчен. Менә мин бу бит әле кайбер берләр әйтәләр, бу бит булган әйбер инде диләр, Мин әйткәнчә, бөтен әйберне әдәбиятка сирәп алып кергә ярамый. Язучы өчен эш истәле бик тә кирәк дип саныйм мин. Менә кайберләр әйтәләр инде, без драмада да яза алабыз диләр, без йөргәндә дә яза алабыз диләр, ләкин прозаик берничек тә үзенең тезенә блокнотын куеп яза алмый. Ул аның үзенең махсус истәле булырга тиеш. Менә минем ирем хезмәтемне бик бәяли. Ул заманда миңа бик матур менә шундый истәл алып кайтып куйды. Һәм шушы истәл янында мин инде шактый гына әсәрләремне иҗат иттем. Аннарсын бер әйтәсем килә. Һәр көнне шушы истәл артына килеп утырам да язам димим мин. Кайвакытта атналар буе, айлар буе, хәттәки яртышар ел язмыша йөргән вакытлар була. Чөнки әсәр синең күңелеңдә тумаган, өлгермәгән. Ул өлгергә тиеш бит. Өлгергәннән соң гына инде син үзең телисеңме, теләмисеңме, шушы сине истәл үзенә тартып китерә дә язырга утыра. Минем аннан тагын бер сыйфатым бар. Мин беренче кәгазьгә язам. Минем кулда авторучка булырга тиеш. Менә инде миңа балалар минем шушы сыйфатымны белеп, шушындай тартмада менә шундай ручкалар бүләк итәләр. Менә ул тартма инде бушый башлады. Чөнки кәгазьгә язам мин, язганнан соң мен таң күчерәм дә икенче кат. Шуннан соң гына инде ул минем компьютерга китә. Чөнки ул компьютер минем өчен җанлы әйбер түгел, җансыз әйбер кебек тоела ул. Менә монда инде кәгазь дә инде син бөтенсен сөйли аласың кебек, ничектер ул сине тыңлый да кебек әйбит, ничектер ул сине төзәтә дә кебек әйме, хаталарын да күрсәтә кебек. Менә минем үземнең эш усулым шундырак. Менә безнең ир-атның хатын-кыз язучыга карашы икенчерәк төрле бит инде. Мин һәрвакыт әйтә киләм, язучы ул җинесләргә бүленмәй, ул бар тик язучы гына. Әлбәттә, авыррак, алар белән бер рәттән барырга кирәк, бер сафта барырга кирәк. Шуның өчен иҗатың көчле, куәтле булырга кирәк, һәм беренче үзең түгел, иҗатың алдан йөрергә тиеш. Аннары икенчесе бар бит, без бит әле иде ир хатыны да, бала әнисе дә, әле менә бүген көндә дәван иде. Аларны кайгыртмыйча булмый. Аннары минем бер сүзем дә бар. Менә ул дөресме, ул сүз юкмы? Мин әйтәм, картайгач, олыгайгач, сине киштәдән китапларың сикереп төшеп карамый, балаларың, оныкларың карый дим. Менә ул ягында уйларга кирәк.